bitsin, һәм искә төшереп китәм, бу ике иң зур бәйрәмнәребезне күтәрергә кирәк. Шушы бәйрәмнәребездә бер-беребезгә бүләкләр бирешик, туганнар белән җыелышыйк, дуслар белән җыелышыйк, балалар белән бәйрәм итик. Чөнки тамыр кабатлыйм, бер дәресебездә әйткән идек бит инде, башка бәйрәмнәрне без бик зур дәрәҗәләргә күтәрәбез. Әмма әҗерле, саваплы бәйрәм итәргә, күңел ачарга кирәк булган бәйрәмне без бәйрәмгә санамыйбыз да. Безнең бу бәйрәмебез коймак ашаудан ару китә алмый. Бу бик кызганыч, бик зур кимчелек. Безгә шушы бәйрәмебезнең матурлыгын да күрсәтергә кирәк. Балаларыбызны, туганнарыбызны, ирләребезне, хатыннарыбызны, әти-әниләребезне, балаларыбызны бүләкләр биреп, шатландырышырга, котларга кирәк шушы үзебезнең иң күркәм бәйрәмнәребезне. Аллаһ Тәгалә безгә һидаят тәүфигын бирсен, шушы бәйрәмнәрне хөрмәтләргә, зур дәрәҗәләргә күтәрергә һәм инде шушы сөннәтләрне үтәп, Аллаһ